Емхіл қарайбыд. Бұға бүтін ямағатселік тұтынырға дейш. Орындағы влас органдарыма иқтибар етіп, нықлы юнеліш берге дейшілер. Сүнкі олар әрбірі ақсыға бейлінген китап мағазындар асу, оларда хатылды ұйыштыру. Ләкин мұна бұл әлі дейшінсе иқтибар өйдігінде депкен айталмайым. Негідді китап нәшірияты мұны өз инициатива білінкен алып бара. Әгер де китаптары бұд, Баят әуді әйткәнімсә, кешеләр күңеліне яқшылық, яқтылық алып барусы, оларға күңеліне нұр өттәуісі китаптарыбыд, кешеләр күңеліне барып етті, біз бүгінгі рухи ярылықтан, біз бұл ярылыққа түшкен бізмік қына, рухи ярылықтан бәлки құтылыр енік, оны тиешлік кемелге көтерілінік. Мен ашанам, китап, ұшы тәңгелдегі өдінің изгі бұрысын, изги мақсатын үтәйсәк. Аллаға шүкір, Башқұртстан китап нәшрияты менімше қазір уақытта ол бек әйбәт, яқшы эшләй, чөнки олар Россия Федерациясында ең күренекле, абыройлы әлеге нәшрият булып исәпләнә. Аның директоры Зөфәр әфәнде, баш мөхәррире Галия Гаевна ханым, алар мен әйтер идем, бик нык эшлиләр булсын дип эшлиләр. Халык әдәбияттан ул бер кашанда бизмәячәк, чөнки хәзерге вакытта халыкның эстетик идеалы һаман үсә бара. Фикер йөртү уфыклары һаман киңәя бара. Мин әйтер идем, китап ул халык акылының энҗесе. Китап ул халык хисләр, хис тойгыларының уртаклыгы. Китап ул милләтнең көзгесе. Башкортстан башка мәмләкәтләр белән төрле яклап мөнәсәбәткә керә. Экономик якны, сияси якны, башка якларны үлчәсә, шул ук вакытта культура дәрәҗәсе үсешенә. Әйдә китаплар булмаса, культура дәрәҗәсе үсүе турында мактанып булмый. Менә шуңа күрә хәзер вакытта әлеге китап чыгаруга, яки сифатлы китаплар чыгаруга, халык укый торган китаплар чыгаруга аеруча әһәмият бирергә кирәк. Ләкин менә тукталды тәрҗемә итү. Әйдә рус теленә тәрҗемә итми, башкорт әдәбиятын башка милләтләргә таратып булмый. Алар битек күрәк рус теле аша нидә тәрҗемә ителә. Матур, гүзәл, бай табигатьле Башкортстаннан турында әлеге бай тел белән әсәрләр язылырга тиеш. Аннан соң башкорт теле бай тел. Мин аны кайдан беләм? Ана Гёте әйткән, язучы кимендә бер 5-6 чит тел белергә тиеш. Әгәр шулай булмаса, ул үзенең теленең байлыгын белә алмый. Менә мин Венгриядә венгер телен, мадьяр телен өйрәндем сугыш беткәч. Кайткач Кыргызстанда бер ел кыргыз балаларын үз телләрендә укыттым. Аннан Үзбәкстанга күчтем дә үзбәк балаларын үзбәк телендә укыттым. Анда 10 мәктәпне үзбәк телендә биттем. Шуннан килеп инде аннан Татарстанга татар телендә укытырга килдем. Менә шулай төрле яктан булганыш булды инде. Менә шуңа күрә теге башкорт теле бай дип әйтәм икән, татар теле бай дип әйтәм икән. Мин бик күп телләргә чагыштырып әйтә алам. Рус теленә дә, немец теленә дә, инглиз теленә дә. Аларны да белмибез түгел хәзер. Белергә кирәк. Галим буларак та белергә кирәк, язучы буларак та белергә кирәк. Китап бір нәселнең икенче нәселгә калдырган мирасы ди татар халык мәкале. Халыктан да остарак итеп тагын ни әйтеп булыр икән? Сез дә, без дә үткән белән бүгенгене тоташтыручылар, үткәннән киләчәккә күпер салучылар. Моңнарыбыз, сөйләр сүзләребез бер безнең, тамырларыбыз бер. Шуңа да башкорт белән татар бер ананың игез баласы дип телгә кергән. Бу туганлык безнең өчен дә бик кадерле.
Biz әдәбиятлар алмашып яшибез. Узган гасырның 90-нчы елларыннан башлап Татарстан китап нәшрияты коллективы каләмләр туганнарга дигән серия астында 300-гә якын китап бастырып чыгарып, башкорт дусларыбызның иҗатын татар укучыларына тәкъдим итсә, сез, хөрмәтле коллегаларыбыз, шул кадәр үк татар язучыларының әсәрләрен башкорт укучысына җиткердегез. Моннан соң да ул туганлык дәвамлы булыр дип ышанабыз. Инде бәйрәмегез уңаеннан татар халкының бер мәкален искә төшереп үтәсебез килә. Каләм очында кылыч көче бар ди халкыбыз. Каләмнең кадерен белеп, аның көче белән халкыгызның рухын күтәреп торырга, Галиҗанаб китапның затлы дәрәҗәсен тагын да югарырак тотарга язсын сезгә. Иҗат дәртегез сүнмәсен. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык телибез. Татарстан китап нәшрият коллективы. Mean to me, why must you be mean to me? Gee, honey, it seems to me you love to see me crying. I don't know why I stay home each night when you say you'll phone. You don't, and I'm left alone, singing the blues and sighing. You treat me coldly each day in the year. You always scold me whenever somebody is near. Dear, it must be great fun to be mean to me. You shouldn't, for can't you see what you mean to me? Мәгариф министрлыгы һәм Башкортстан китап нәшрияты бик зур эшләр башкарып килә. Ел һайын 100 төрле китап һәм төрле методик кулланмалар чыгарыла. Һәм менә бу китаптар өчен, дәреслектәр өчен безнең хөкүмәтебез 60 миллионга якын акча бүлә. Һәм әлеге көндә республикабызның дәреслектәре менән безнең мәктәпләребез тулыһынча тәэмин ителгән. Бигрәк тә куанычлы, ошо Башкортстан китап нәшрияты чыгарган китаптарды күрше өлкәләрдә яшәгән кардәшләребезгә алып барып yetkirib, аларга укырга тәэмин итү өчен мөмкинлекләр бар. Мәгариф министрлыгы исеменнән олы рәхмәтемне белдергем килә нәшрияттың редакторларына һәм бигрәк тә ошо дәреслекләрне әзерләп, аларда чыгаруга алып барып yetkirгән олы, урта һәм яшь буын безнең авторларга, алар бүген бөтәләмдә чакырылгандар. Сезгә бик зур рәхмәт. Ошо эш дәвам итәр дип уйлайм, чөнки хөкүмәтебез безнең алда яңа бурычлар куя. Барыбызга мәгълүм булуынча 2000 елның 10 елның 1 сентябреннән яңа стандартка күсү тора һәм безнең алда ошо стандартка ярарлык дәресләр чыгару бурысы тора. Мин уйлайм, Мәгариф министрлыгы белән бергә китап нәшрияты ошо бурысты бик матур дип үтәп бетербез һәм безнең укучыларыбыз яңасы укуларын дәвам итәргә дигән өметтә калабыз. Каралы дәреслектәр чыгардык тәүге чорда. Шон уларда инде соңыннан төслегә күсерә башлау иң авыр әсәр булгандыр дип уйлыйм. Анда
Безнең художниктар да, башка ниләр дә, полиграфистлар да бик авырлык белән эш башладылар. Шунда шул осырда инде үзебезнең шул төсеп дәреслектәрдә кулга алуыбыз үзе шатлык була торгайды. Беренче класстан алып, әлифбанан, соңыннан уже зур ниләргә күчтек бит инде, зуррак дәреслектәргә. Хөкүмәт кеһенә нык игътибар иттек дәреслектәрдән иң алда. Şu tüdüsülerde haylayınık bitinde, kimder yazırga tiyiş, kimder işlerge tiyiş, Ministerstvo prosvещения bilen birgelep, şol nilerde birgelep işlenik. Nashriatga kelganda menga shunday baxt deydi, mana bizga bitabizga endi shul tiklem ardaqli jurnalistlar, kitapsizlar, muharrirlar Gali agay Ishbulatov, shundan Ahmad agay Qutoshovlar, shundan mana Muhiddinov agay, Xabir Salavatович, Faridov agaylar dərsliklər bilan ular o'zlari g'alim, o'zlari nashrsi shul tiklem mana shul nega atmosferaga kelib ilaktik bit endi ham ular bizni yoshgina kishilarni mana o'zlarining ishga munosabati bilan o'zlarini bo'ysundirganlarini mana ular nisekdir o'zlari shayan, o'zlari shayartgan bo'lib bizda shul tiklem buna nega biz endi ul vaqtda hali bik terminologiyani bilmaymiz, tilda endi shul universitet kemalindagina bilamiz. Buna ular har tilning o'zimizning tilning niskanligini shul tiklem öğreterlerini ijadi klimat nashriyatning 50 yılların o'tkazdik 69 yılda. Buna şu ağaylar bilan birga hem meni eng g'ajablantirgani mana ularning shu bayramga bütün oila a'zolari bilan kelalarini. Hatta mana shunday yılı atmosfera har biri nindaydir mandalina o'ynaganmi, shunda shi'r kuylaganmi, mana uydagi atmosfera ko'k shunday nashriyat tege tamir yeyu buna şu atmosferadan kelalar. Agar shunday yılılık, shunday bo'lmasa kishi nashriyatda tege 30 yıl, 40 yıl bir kishlarga kelmasini. Chunki nashr shu bek og'ir ish bitindi. O'ltirib qana ko'zda talab etdilar, bilimdan tish. Muharrirlaw prosesin o'lib yarata edim. Zordur g'alim agaylar yazıp getirabeten metodikani. Men şular düzeltip oturam, özümde tege alardan tege hatahını tapıpmı, yetişirliklerini tapıpmı. Özümde şunday bir daja gururluk tuayın endi men bir yağayğına muharrir, alardan hatahını görüp düzeltip oturam dep. İşley başlaganda Tıhvat Aslayev agaydan yardımı zor boldu menga metodika boyunca endi işlegende. Eğer yanı şu qo'llanma getirerler, men eng tövde bibliotekaga, kitapxonaga yugurib borayım. O'sha tema boyunca tatarlar nima yozgan ekan, o'ruslardan endi nima bor ekan deb shu o'zimda o'rganib sag'ishtirib, shu ular tege Qaytish bo'lmagan. Qaytish bo'lmagan deb Dunyoning sekigan. Agar shunda qarshiliklar bo'lsa, avtor bilan sporlashgan bo'lib, shulay o'rganib ketdim endi. To'da ko'lamda bizga Moskva o'rayın endi dars etdilar. Kollegalarim 20 shu alarning bergan balakaygina ko'lamida 25% Lenin tematika olarak değişini. Lenin'in balasağı partiya 25% şu Lenin tematika olarak değişini. Tağın bir yağı var. Biz yazıcılardan o vakitte absürbalar edebiyatı yok derecesinde iniyor. Yazıcılardan bütün yazıcılardan da eserlerin ruhsat etmelerini
безгә обком исемлек бирәйне. Моны кемдекен алырга ярай, кемдекен алырга ярамай дип хәтерләйм. Назар агайның бер турында бер шигырь бар иде. Назар Нәҗмиевнең. Шунда бер электә шулай булган, хәзер дә шулай дигән хәбәр бар иде. Бер кала. Бер хәлендә калды. Шуны алдырып ташлаттылар, индермәделәр. Гертиреп ташлап китап суккан инде ошо теге. Вырып кышлаттылар. По поручению главы администрации нашего города я хочу зачитать приветственный адрес от главы администрации нашей столицы. Уважаемый Зуфар Мухтарович, уважаемые сотрудники и ветераны башкирского издательства «Китап» имени Зайнаб Биишевой, от души поздравляю всех вас со знаменательной датой, 90-летием вашего издательства. Созданное в 19 году в тогдашней столице Республики Стерлитамаки, с 1922 года оно работает в Уфе. Менялись названия издательства, но неизменным оставалось главное – его ведущая роль в книгоиздательской деятельности в республике. Именно здесь публиковались произведения выдающихся литераторов Башкортостана, здесь работали видные деятели культуры нашего края, здесь вышли в свет самые знаменитые и лучшие издания эпических и фольклорных памятников башкирской национальной культуры, здесь был налажен регулярный выпуск литературы на башкирском и других языках народов республики. Сегодня в башкирском издательстве «Китап» публикуется литература на башкирском, русском, татарском и марийском языках. Огромную роль в патриотическом воспитании молодежи, сохранении славных имен наших земляков сыграли многие публикации издательства, в особенности такие издания, как «Книга «Память», «Книга памяти жертв политических репрессий», книга «Они вернулись с победой», серии «Жизнь замечательных людей», «Народный писатель Башкортостана», «Народный поэт Башкортостана» и многие другие. Желаю сотрудникам и ветеранам, всем авторам издательства здоровья и счастья, благополучия и процветания, новых творческих успехов и достижений в вашем благородном труде во имя родного Башкортостана и его столицы. Глава администрации городского округа город Уфа Республики Башкортостан Павел Рюрикович Качкаев. Наверное, и через 90 лет, какой бы современный компьютер ни был, он никогда не заменит, допустим, общение с книгой. Многие главы администрации чисто завидуют мне, что полностью все издательство республики находится на территории Советского района. Мы часто общаемся, мы часто делимся, решаем определенные вопросы. Праздником.
Здесь я получила все. И возможность писать, и возможность редактировать, и самое главное, возможность общаться. Вот это такой храм, где я впервые встретила такое количество единомышленников. Это была не работа, это было место, где мы общались, где мы понимали друг друга, где мы делали книжки, где приходили те же журналисты, с которыми можно было говорить обо всем. И все девочки, которые с нами работали тогда, теперь уже взрослые, мы до сих пор поддерживаем свои отношения дружеские, теплые, потому что это было желание быть вместе, вместе творить, это была соревновательность, это был какой-то подъем, это было все на высоком уровне. Поэтому сказать, что это годы были просто работы, нет. Это были прекрасные годы нашей молодости. Это вот до сих пор мы переписываемся, до сих пор встречаемся. Вот сегодня вы общались с Соей Габдулловной, взрослая женщина, но мы до сих пор любим друг друга, потому что она была нам как мама. Ралия Мухаммедовна Булякова, Тамара Чванова, Веленчик Людмила Алексеевна, Людмила Ивановна – это все те люди, которые до сих пор близки, дороги. Это вот одна сторона вопроса. И вторая – это, знаете, обогащение от общения с авторами и с тем, чем занимаешься. Это тоже такое счастье – общаться с очень интересными, с очень талантливыми учеными. За каждым из них стоит огромный колоссальный труд. И когда к этому прикасаешься, являясь все-таки первым читателем, это тоже интересно и важно. Все-таки мы это первые читатели. И мы посредники между автором и между читателем. И вот дни проходят буквально незаметно. Это радость общения с авторами, с любимыми авторами, потому что сколько ученых, талантливых, интересных, тружеников. И вот когда читаешь их рукопись, всегда чувствуешь еще и человека. Это так важно почувствовать, потому что если такой контакт есть с автором, то и книжка рождается хорошая, когда какое-то взаимопонимание устанавливается. И поражаясь их трудолюбию, их такой преданности своей науке. И вот когда живешь в этом мире, то ни время, ни годы, ни усталости не существует. Это просто образ жизни. Biz endi kitapda endi ko'z oldidan keltirib endi endi formati bo'yicha formatini qarayapti. Shon ham endi nindi оформлениялар berilgan, nindi suratlar berilgan, foto avtor berilgan. Shaytib endi odatda endi zastavkalar beradi, konsolkalar beradi, mana motor istirib. Şrifti qarayapti, har kishining endi yashini qarayapti, ular yashdanmi, barakasi yashdanmi degan ham şriflarni durrag'an, barakasiligini da beradi endi shaytib endi kitapda. Tödübü endi motor etib Вот не зря же их называют соавторами, что автор книги, что редактор, да, не вторгаясь вот излишне, очень деликатно направляя, поправляя его, советуя, чтобы в итоге вот получилось такое издание. Но чтобы оно каждое, допустим, узнаваемым было, если привести все тексты к каким-то единым нормам русского языка, не будет ни Мустафы Карима, не будет ни кого-то еще, не знаю, Набишева. У них у каждого из них присутствует какие-то, может быть, набор слов каких-то определенный, да, какие-то лексические какие-то особенности присутствуют в произведениях, поэтому ни в коем разе нельзя сказать, что так не бывает, так не говорится, давайте сделаем так, и грубо-грубо все это повычеркивать. Вот я считаю, что отличный редактор, он вот все это сохранит, и тем не менее оно будет востребованным таким и узнаваемым.